Үзенчәлекле шәхес һәм аның үтә дә кызыклы лекциясе. Әлмәткә танылган тарихчы Амстердам университеты профессоры милләттәшебез Альфред Бустанов килде. Шәһәрдә 3нче елын алтын алмалар турында әкият проект эшли. Рәссамчылар йорт диварларына тарихи рәсемнәр төшерә. Альфред Бустанов сөйләгән кулъязмалар тарихы монда ничек чагылачак? Филүзә Хәмидуллина. Әле кергән шәкерт 1нче елына. Әле яза, укый белми торган кеше. Альфред Бустановның кулында 1900 еллар башына караган кулъязма. Ул аны Әлмәтнең Аксу мәчетеннән табып ала. Шәкертләр үзләре шушы китапларны ясаганнар. То есть монда кустарны шундый үз куллары белән ясалган китаплар. Еш очракта менә шушы тышлыкларны якеге борынгы кулъязмалардан ясыйлар иде. Монда әле беленеп булмый, бәлки менә шушы ташлыкта ниндидер кулъязмаларны үз эченә алды. Кулъязмалар нәрсә турында сөйли? Тарихчы Альфред Бустанов шуларны әлмәтләргә бәян итте. Мин бабамнан калган гараждан 100 еллык китап тапкан идем. Аны кемгә бирергә, кая куярга белмәдем. Кызыксынган сорауларга бүген җавап таптым. Андый кулъязмалар Әлмәт авылларында йөзләгән булырга мөмкин ди тарихчы. Хәзерге инде IT технологиялар белән, хәзерге заман технологиялар белән аларга карасак, күп кенә яңа мәгълүмат алабыз. Мәсәлән, менә бу тирә якларында нинди мәдрәсәләр булган, нинди авылларда кошаналар барлыкка килгәннәр, нинди фәннәр укытканнар. Без гомумән менә булай сөйлибез, теге китаплы булган, тегесе булган, нысы булган, конкрет рәвештә без әйтә алмыйбыз. Китапта язылган тарихны хәзер күреп тә була. 2 ел элек алтын алмалар турында әкият проекты нигезендә рәссамнар Әлмәт йортларына рәсем ясый башлаган иде. Аларда төбәк тарихы. Менә бу эскиз Альфред Бустановныкы. Это работа о старинном смысле. Монда борынгы акчаларның мәгънәсе чагылган, акчаны кытлы булсын, иминлек алып килсен дип кулдан кулга тапшыра торган булганнар. Алтын Нурда чорында ул киң таралган була. Бу эш дәвам итә. Әйтик, мәгърифәтче Риза Фәхридин төшкән зур 3D граффити барлыкка килергә тиеш. Аны Украина рәссамы Дима Фатум ясый. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.